Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбер темалар турында кыскача. Хыяллар шыңга оша Йоршолда зур сыйдырышлы автобусларның икенче партиясы көтелә. Кыш бирешми жолда коммуналь хезмәткәрләр һәм юлчылар кар яву нәтиҗәләре белән ничек көрәшә? Йоршолда зур сыйдырышлы автобусларның икенче партиясы көтелә. Бу хакта шәһәр мэры Наил Мәгъдиев хәбәр итте. Шәһәргә җәмәгать транспорты март аенда кайтарылыр дип планлаштырыла. Теманы хезмәттәшем дәвам итә. Зур сыйдырышлы автобус инде берничә көн шәһәр буйлап йөри. Бу җәмәгать транспортын Татарстан Республикасы рәисе бүләк итте. Башкарма комитет җитәкчесенең беренче урынбасары хәбәр иткәнчә, маршрутлар билгеләнгән. Начиная с мясокомбината, доходит до завода ХАЭ, захватывая проспект Чулман, где было большое количество обращений от наших горожан, что находится достаточно большое количество объектов социально-культурной сферы. Это и гимназия Дымнар, и театр Мастеровые, и управление ЗАГС, и лыжная база. Хәзерге вакытта шәһәр маршрутларында 55 зур сыйдырышлы автобус йөри. Быел шәһәр автопаркы 90 яңа транспорт чарасы белән тулыланачак. Автобусларның икенче партиясы март аенда ук көтелә дип белдерде Наил Мәгъдиев. Каждый автобус стоит более 15 миллионов рублей, да? Да, нам нужно 200 автобусов еще дополнительно. Вот у нас 45 было. Мы получили 10, это получилось 55. Вот нам нужно еще немного, 200 автобусов. На сумму 3 миллиарда рублей. Наша задача найти эти деньги через различные программы с тем, чтобы обеспечить городской пассажирский транспорт автобусами. Параллель рәвештә шәһәр пассажир транспорты өчен җитештерү базасы булдыру буенча да эш алып бара. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шолда яңа 5-нче маршрут автобусы барлыкка килде. Ул узган шимбәдә йөри башлады. Җәмәгать транспорты пассажирлары әкренләп аңа ияләшә. Ул Чулман проспектында да йөри, Чаллы халкы моңа аеруча шат. Җәмәгать транспорты йөртүчесе билгеләп үткәнчә, пассажирлар агымы әкренләп арта бара. Поэтапно мы новые автобусы сразу без раскачки будем ставить на те маршруты, которые нужны для нашего города. Много было обращений с тем, чтобы появились автобусы большой вместимости на проспекте Чулман. Мы эти обращения взяли в работу. Пассажирлар зур сыйдырышлы автобусларның Чулман проспектында йөрүеннән канәгать, бирдә күп санлы социаль әһәмиятле объектлар урнашкан. Бу мәгариф учреждениеләре, чоңгы базасы, ЗАГС һәм башка күп нәрсәләр. Мы, в свою очередь, будем соблюдать расписание, чтобы жители нашего города могли вовремя доехать до своего пункта назначения. И самое главное, просим пассажиров соблюдать чистоту и порядок в салоне. Чаллы халкы җәмәгать транспортын кай вакыт ярты сәгатьтән артык көтәргә туры килә иде дип белдерә. Газельләр инде тулы килеш килгән. Чулман маршрутында зур автобусларның йөрүе бик тә яхшы булды. Элек без интегәдер газельгә сыеп булмый, обычно лыжалар белән эшкә барганда да кешеләр бик күп жалобалар булды. Шәһәрдә бик күп яңа маршрутлар. 26-нчы, 5-нче менә яңа бүген утырдым. И бүген үк кирәк җиргә барып җиттем. Автобусларда салонга керү урыннарында хәрәкәт графигі бар, һәр тукталыш игълан ителә. Булар барысы да җәмәгать транспорты пассажирларына уңайлы булсын өчен эшләнгән. Җәмәгать транспорты ит комбинаты тукталышыннан Хайер заводына кадәр йөри. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Кыш бирешми жолда коммуналь хезмәткәрләр һәм юлчылар кар яву нәтиҗәләре белән көрәшне дәвам итәләр. Шул ук вакытта автомобиль юллары предприятиесе хезмәткәрләре тәүлек әйләнәсе эшли. Синоптиклар фаразлавынча, бу атнада кабат явым-төшемнәр көтелә. Автомобиль юллары предприятиесе көчәйтелгән режимда эшләвен дәвам итә. Тәүлек сменада Чаллы урамнарына 370 берәмлек кадәр техника чыгарыла. Идарәче компания хезмәткәрләре дә эшли. Алар шулай ук 110 берәмлек техника һәм 1000-нән артык җыештыручы чыгарганнар. На субботнем совещании было отмечено с рейсом Республики Татарстан о том, что в набережных Челнах уборка общественных пространств находится на высоком уровне.
Синоптиклар фаразлавынча, бу атнада кабат кар көтелә. Башкарма комитет җитәкчесенең беренче урынбасары Илья Зуев хәбәр иткәнчә, алар явым-төшемнәр белән көрәшергә әзер, ялланган техника саны арттырылган. Группировку 300-350 единиц не уменьшаем, работаем. Основные магистрали в хорошем состоянии. Есть работы по дублерам, есть работы по микрорайонам, есть работы особенно по тротуарам, которые необходимо убирать. Есть работы по вывозу снега. Шолы мэры ассызыклаганча тынычланырга ярамый, кар чыгаруга кирешергә кирәк. Моннан тыш гражданнарның барлык мөрәҗәгатьләрен оператив рәвештә үтәү бик мөһим, диде Наил Мәхдиев. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шулы башкарма комитетында кадрлар үзгәреше бу хакта мэриядә аппарат киңәшмәсе вакытында шәһәр башлыгы Наил Мәхдиев хәбәр итте. Башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Айрат Ганиев яңа эш урынына күчә. Ул Татарстан дәүләт төзелеш күзәтчелеге башлыгы урынбасары вазифасына билгеләнде. Исегезгә төшерәбез, Айрат Ганиев шәһәр администрациясендә 2017 елдан бирле хезмәт куйды. Аның эш чорында мастеровой театр, мәктәпләр, балалар бакчалары төзелде. Инфекцион хастаханәнең капиталь ремонты тәмамланды. Мәскәү проспектының дәвамын төзү дәвам итә һәм башка күп нәрсәләр. Мы хотели бы поблагодарить Айрата Садашевича за работу совместную. Надеемся, и дальше также добросовестно будет работать на благо нашей родной республики Татарстан, нашей страны. Моннан тыш идарә башлыгы урынбасары эшмәкәрлеккә ярдәм күрсәтү һәм үстерү бүлеге башлыгы тәкъдим ителде. Бу вазифаны Гадел Зәйнәдинов башкарачак. Комсомольский идарә итү компаниясе җитәкчесе вазифаларын Илгиз Исхаков алып барачак. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мине Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән мин булагыз. В город Набережные Челны требуются охранники с удостоверением 4-го разряда. Телефон 8 904 677 29 41.